Каля галәйһи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вассалам әйтте: Ла яхиллу ли муслимин ан яхҗура ахаху фаука саласи лаялин. Ялтақияни фаясудду хаза ва ясудду хаза. Ва хайрухума аллази ябдау биссалам. Мөселман кешесенә башка мөселман кешесен өч көннән артык бойкотларга рөхсәт ителми. Очрашканда берсе икенченнән читкә борыла, читләшә. Һәм аларның иң яхшысы беренче булып кардәшенә сәлам биргәне. Мөселман кешесе мөселман кешесен бойкотлау, ягъни әгәр ике мөселман бер арасында берәр каршылык килеп чыга икән, алар бер-берсенә үпкәләп, алар сөйләшми башлар. Бер-берсенә хәтта сәлам бирмиләр. Бу бойкот була. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, өч көннән артык ярамый бойкот ясарга мөселман кешесенә. Әгәр ул өч көннән артык сөйләшми икән, димәк, аңа гөнаһ языла. Һәм монда инде әлбәттә мөселман кешесе икенче мөселман кешесе дигәндә монда гаилә әһелләре дә керә. Хатын белән ир, апа белән абый, дуслар һәм мөселманнар. Чөнки синең хатының ул да синең диндәге кардәшең. Синең ирең шулай ук диндәге кардәшең. Бар хәтта шундый гаиләләр айлар буе сөйләшмәгән. Айлар буе бер-берсенә сәлам бирмичә сөйләшмәгән тарткалашканнан соң. Бу дөрес түгел. Бу гөнаһ. Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде өч көн? Мин булдыра алмыйм өч көннән соң сәлам бирергә. Мин булдыра алмыйм. Минем үпкәм зур дип әйтергә мөмкин. Юк, дөрес түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән икән өч көн дип, димәк булдыра аласың. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям беркайчан да үзеннән сөйләмәде. Ә аңа кем бирде әмер? Аллаһ субхана тааля. Һәм шуңа күрә, шуңа күрә, әгәр мөселманнар арасында каршылык килеп чыкты икән, өч көннән артык сөйләшмичә, сәлам бирмичә йөрергә ярамый. Һәм әлбәттә авыр, э, әлбәттә беренче булып сәлам бирергә җиңел түгел. Кешеләр талашканнан соң беренче булып сәлам бирергә җиңел түгел. Ир белән хатын арасында булсынмы, башка кешеләр арасында булсынмы. Ләкин Күңелеңдә шундый авырлык килгәндә сәлам бирергә, пәйгамбәребезнең сүзләрен искә төшер. Һәм аларның иң яхшысы диде, иң яхшысы диде, беренче булып кардәшенә сәлам биргәне. Аңладыгызмы? Әгәр син беренче булып сәлам бирәсең икән, димәк син иң яхшысы буласың. Аллаһу алям.